Кәрим Тинчурин театрында Идел йорт фестивалінің үзешчән театр коллективлары үшін ижат лабораториясы узды. Фестивальны уздыру мақсаты һәвәскәр театр сәнгатын үстерү, сәнгать репертуарын киңәйтү, эш тәҗрибәсе белән уртаклашу. Халык театрлары, театр коллективлары артистларына методик һәм гамәли ярдәм күрсәтү. Фестивальда Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мәдәният учреждениеләре базасында эшләүче театр коллективлары, Россия Федерациясе төбәкләренең театр коллективлары катнаша. Шуны да әйтергә кирәк, быел Идел йорт фестивале 22-нче тапкыр үткәрелә. Анда катнашучылар репертуар сайлау серләре, актерлык үрнәкләрен тудыру, актер осталыгы, сәхнә теле һәм сәхнә киеме тудыру темасына төрле мастер-классларда тәҗрибә туплады. Көн дәвамында театрның режиссеры Илнур Гарифуллин репетициясын карап, фикер алышырга да өлгерде катнашучылар. Чара «Сүнгән йолдызлар» спектаклен карау белән тәмамланды. Бүген мин шәхсән үзем сәхнә теленнән мастер-класс бирдем. Килгән халык бөтен мин биргән күнегүләрне, мин биргән мәгълүматларны йотып бара. Гади тел белән әйтсәк, инде губка кебек сеңдереп бара. Һәм Алла бирсә инде районнарга кайткач, һичшиксез үзләренең артистларында шушы күнегүләрне эшләтеп карарлар дигән өметтә мин. Менә шундый алган файдалы мәгълүматларын инде тормышта да, эштә дә куллансалар, без бик бәхетле булабыз.